Бер ир-ат картаеп бакыйлыкка күчкән. Ахирәттә фәрештәләр аны Аллаһы Тәгалә алдына җавап тотарга алып киткәннәр. Ир-ат Алланы күргәч, җавап тотасы урынга үзен гомере буе эчтән кимергән соравын бирми түзә алмаган. Раббым, хәтерлисеңме? Мин бик яшь идем, син төшемә кердең, дип сөйли башлаган. Мине бай, хөрмәтле һәм сөйкемле кеше яса дип сораган идем. Син ризалаштың, ярар дип җавап кайтардың. Тик мин гомеремне хәерчелектә, ялгызлыкта, кешеләрдән читтә уздырырга мәҗбүр булдым. Нишләп сүзеңдә тормадың дип сораган. Мин сине бай, хөрмәтле, сөекле кеше ясармын димәдем. Ләкин мөмкинлек бирермен дип вәгъдә иттем, дигән Аллаһ Тәгалә. Нинди мөмкинлек турында сөйлисең син? Сиңа 20 яшь булганда шәһәрдә бик көчле җил тетрәүләр булды. Мин махсус кеше җибәрдем. Ул җимерелгән биналар астында ярдәмгә мохтаҗлар бик күп. Өйләрегездән чыгыгыз, ярдәм итешегез дип кычкырып йөрде. Хәтерлисеңме? Хәтерлим. Нишләп чыкмадың? Күршең чыкты, әллә ничә кешене коткарды. Тирә-юньнең иң батыр, иң хөрмәтле кешесенә әверелде, ә син куркып, өеңдә пысып яттың. Ир-ат оялудан башын игән. Аллаһ Тәгалә дәвам итеп, мин сиңа балта, агач эшенә бер дигән сәләт, алтын куллар бирдем. Шул җир тетрәүдән соң күпме кешегә яңа өй, сарай, мунча кирәк булды. Шуларның берәрсенә ярдәм иттеңме? Юк шул. Ә дустың ярдәм итте. Тиз арада шәһәрнең иң бай кешесенә әверелде. Син кул кушырып утырганда, ул ару-талу белми эшләде. Боларын аңладым. Ә нигә гомерлек юлдаш булырлык сөйгәнемне җибәрмәдең? Шул дустыңның сеңлесен хәтерлисеңме? Аның җирән чәчләре, буй-сыны, ягымлы тавышы сиңа нинди ошый иде? Бу кадәр чибәр кыз миңа карамас дип, аңа бернинди дә тәкъдим ясамадың. Ә ул сине көтте, көтте, көтте дә, олыгаеп булса да кияүгә чыкты. Барысына да үзе гаепле булуын аңлаган ир-ат күз яшьләрен тыя алмады. Тормыш ул сихерле төшенчә. Ул куркакларны, кыюсызларны, ялкауларны яратмый. Тормыш батырларны, Форсатны кулдан ычкындырмаучыларны, тырыш кешеләрне сөя. Олыгайган көнегездә тормыш биштәрегез тулы булсын дисәгез, яшьлегегездә кыю булыгыз. Ятып калганчы атып кал ди халык мәкале дә.